Хәйрле кич, НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Баш авырта, күңел булгана. Биткәне дә юктыр дип әйтәм мин аным, потому что гел исметендә Жиркамскийда. Шәһәрдәшләр атмосферадагы авыр искә зарлана. Мошенниклар тик ятмый. Өлкән яшьтәге Түбән Камалыга акчаларын яңа купюраларга алмаштырырга тәкъдим итәләр. Тимир рәшәткә яный. 32 яшьлек Түбән Камалы афиун саклаган. Сәхнә теле, грим салу серләре. Түбән Кама артистлары мәдәният хезмәткәрләре белән усталык дәресләре үткәрә. Гаилә мөнәсәбәтләре. Еш кына гаилә таркалмаган очракта да, мәсәлән, әтисе, әнисе, баласы бар икән. Яңалыклардан соң серләшик тапшыруының яңа чыгарылышы эфирга чыга. Түбән Камалылар янәдән ношар искә зарланалар. Атмосфера һавасындагы сәламәтлеккә ношар тәэсир итүче ис бер юлы шәһәрнең берничә урамы яшәүчеләрен борчый. Роспотребнадзор бүлеге белгечләре берничә төрле тикшерү уздыра. Аның нәтиҗәләре алдагы минутларда. Мин Менделеева урамында торам, бездә андый ис юк. Бездә все әйбәт. Шул сезнең репортажларны карап кына беләбез, что безнең шундай обстановка иногда бывает. Тик атмосферада ношар ис килмәү белән бөтен шәһәрдәшләр дә мактана алмый, айрыша яңа микрорайоннарда яшәүчеләр. Бу ялларда Гайнуллин, Тәбиев җиңүнең 30 еллыгы урамнарында торучылар баш авырту күңел булгануга зарлана. Хавадагы ношар искә зарларын Түбән Камалылар социаль челтәрләрдә бастыралар, үз борчулары белән шунда уртаклашалар. Һәм алар нигезендә белгечләр берничә тикшерү уздыра. Белгечләр анализларны шәһәрнең берничә нуктасыннан ала. Ачыкланганча, шәһәрдәшләрнең зарлары нигезсез булмаган. Һавада углеводородларның бер төре ачыклана. Беренче чиратта бу фенол. Безнең мәгълүматлар буенча аның артып китүе ачыкланмый. Тик бу һаваның саф чиста булуы турында әйтмиди Роспотребнадзор җитәкчесе. Рөстәм Изиятуллин белдерүенчә, ситуацияны җилнең булмауы да катлауландыра. Әнашар иснең чыганагына килгәндә, Түбән Камада моңа катнашы булырдай предприятиеләр саны шакты ди ул. Анда шулай спортивный дип аталай да урамы. Спортивный урам. И утланча микрорайонда анда тоже одна минем кевләр тора, анда бар. А булай безнең районда алай юк. Сизгән юк. Бездә инде монда Биткәне дә юктыр дип әйтәм мин аным, потому что гел исмет инде Жиркамскийда. Түбән Камада ярар, нишләтәсең инде. Без инде күнеккән хәзер балаларга күнегергә кирәк. Барлык анализларның нәтиҗәләре ял көннәреннән соң билгеле булачак. Соңыннан аларны республиканың экология министрлыгына юллаячаклар. Рушния Сибатова, Александр Халин, Булат Абдельманов, НТР яңалыклары. Шәһәрдәшләрне мошенниклардан сокланырга чакыралар. Билгеле булганча, кырын эш башкаручылар тик утырмый. Ә халыкны алдауның яңадан яңа ысулларын уйлап табалар. Бу юлы алар өлкән яшьтәге Түбән Камалыга хәзерге акчаларны яңа купюраларга алмаштырырга тәкъдим иткәннәр. Башта 87 яшьлек хатын-кызга имеш пенсия фонды хезмәткәре шалтыраткан һәм финанс кризис турында сөйләгән. Аннары пенсионерның өенә башка затлар килеп 470 мең сум акчасын урлаганнар. Факт буенча җинаять эше кузгатыла. 32 яшьлек Түбән Камалыга афиун саклаган өчен рәшәткә яный. Полиция хезмәткәрләре ике шик тудырган егетне тикшерәләр. Шуларның берсенең кесәсендә гомум массасы 50 грамм булган берничә төргән порошок ачыклана. Экспертизадан соң аның наркотик мәддә икәне ачыклана. Хәзер әлеге факт буенча җинаять эше кузгатачаклар. Кайманов урамындагы 3-нче йортта яшәүчеләр ишек алларында ремонт ясауларын телиләр. Биредә гомер итүчеләр сөйләвенчә, 30 ел дәвамында йорт территориясендә бернинди төзекләндерү эшләре дә алып барылмый. Ишек алды юллары ярылып беткән, шыкыр-шакырлы, аннан машиналар гына түгел, җәүлеләр дә көч хәл белән йөри икән. Беренчә кеше йыгылып, хәтта сәламәтлегенә дә зыян китергән. Безнең төшерү төркеме ачыкланганча, быел биредә безнең ишек алды программасы буенча ремонт узачак. Дур бик начар дизайнда машина күп, йөри күп, тротуарлар юк. Уңай хәлдә түгел инде юллар.
Яңылықларыңыз, ортақлашар хабарларыңыз болса, шалтыратыңыз, жазыңыз, келіңіз. Фотоларыңызды WhatsApp-қа да жібере аласыз. Оның номері 8917-93-73-077. Туфан театры артистлары, мәдәният хезмәткәрләре өчен иҗат лабораториясы оештыра. Программада режиссура, актерлык осталыгы, грим салу нигезләре. Дәресләрдә Чермишен, Аксубай, Нурлат, Спас районыннан килгән халык театр артистлары катнаша. Укуларның ничек барганын безнең төшерү төркеме дә карап кайтты. Артист белән бер сулышта булып тамашачыны сәхнә ойынына ничек ышандырырган иҗат лабораториясында Чермишен, Аксубай, Нурлат, Спас районыннан килгән халык театры актерлары катнаша. Рөстәм Галиев аларга спектакльләрне дөрес сайлау, анализлау серләрен дә ача. Нинди сүзләр сөйлисең? Куркам. Менә куркам дигән сүзне ул артка сөйли хәзер. Шуның өчен ул фикерне әйтер өчен барыбер тиеш шушы сүзне зрительгә җиткизергә. Вот. Куркам. Актерлык осталыгы нигезләре, артистның образ сахна сөйләме өстендә эшләве кебек темаларга практик күнекмәләр бирелә. Мәдәният хезмәткәрләре режиссерның сахнәдә спектакль кую алымнарын да карадылар. Үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар алдылар. Без монда үзебезгә ниндидер кеш алдык, ял иттек. Бик зур рәхмәт. Безнең үзебездә Аксубай районында Искитязлы авылында минем үземдә халык театры эшли. Яшьләр бик күп генә спектакльләр куябыз, сәхнәләштерәбез. Мондай очрашулар Түбән Камада инде матур гадәткә үрелеп бара. Укулар ике як өчен дә файдалы һәм мавыктыргыч ди оештыручылар. Bu elbette bizim için bir zor beyrem gibi yılda bunda üte bizim tiyatrımızda biz alarını karşı alabız. Hem şurayı zorlap kini boyuna bir beyrem kisinde alar bilen birge aralaşıp bizim icatımızını hem alarının icatları arkada birge katlaşabız. Hem yine bir jalılık hasil itebiz. Kolgan yıllardan ayırmalı olarak bu yıl bizim сәхнәгә ут кую да, ничек дөрес итеп ут куярга өйрәтү дә каралган. Менә шундый халык театрында эшләүчеләрне инде более профессиональрак эшләргә, аларның үзләрендә теләкләре бар, үзләренең белемнәрен арттырырга. Ләкин күп очракта мөмкинчелекләре юк. Шуның өчен менә шундый укулар оештырыла, Аллаһ шөкер. Алган белемнәрен мәдәният хезмәткәрләре тәҗрибәдә кулланырга вәгъдә бирә. Алда халык театрларын Идел йорт фестивале көтә. Гөлия Нигматуллина, Рафаил Рәкыйпов, НТР яңалыклары. Шәһәр музейында исламга кагылышлы үзенчәлекле картиналар, хәтта 1880 елда бастырылган Коръән китабы белән дә танышып була. Бире дә ислам динен кабул итүгә 1100 елга багышланган «Ислам нуры» исемле күргәзмә ачыла. Диварларда Татарстан гына түгел, Россия һәм чит ил рәссамнары эшләре дә тәкъдим ителгән. Күргәзмә 12 апрельгә кадәр эшләячәк. Яңылыклардан соң серләшик тапшыруының яңа чыгарылышы эфирга чыга. Алып баручысы Айсулу Лерон сездән килеп ирешкән хатларга белгеч белән җавап эзләячәк. Бүген алар гаиләдә ир белән хатын, ир белән бала мөнәсәбәтләре турында фикер алышачаклар. Психолог үз киңәшләрен бирәчәк. Яңа проект күпләр өчен файдалы булыр дип уйлыйбыз. Карамый калмагыз. Еш кына гаилә таркалмаган очракта да, мәсәлән, әтисе, әнисе баласы бар икән, хәтта бу очракта да ир-ат өчен бала беренче урында була икән, хатынына караганда, мәсәлән, бу да билгеле, танышлар булырга тиеш тә. Билгеле бер яшькә җиткәнче бала. Әлбәттә, без хәл сөйләшәбез, бала 18 яшькә җиткәнче. Әгәр сезгә яңалык ошалса, яисә күрми калсагыз, борчылмагыз. Безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге НТР Татар Лайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Алда сездә һава торышы турында мәгълүмәт көтәм. Ялларыгыз матур булсын. Иртәгә 19 мартта Түбән Камада аязучан болытлы булыр дип көтелә. Көндез температура плюс 1, ә төнлә минус 6-ны тәшкил итәчәк.
Шәмбе температура күндізін +1, әтінлә -1 болашақ деп жеткіре синоптиклар.